Keşke bulam iken. Bir de işlegen yolu var. У бик гади, элементарный. Limonlar, lezzet olar. Так. Tizrek. Вазелинны уйлап тапкан вакытта иң беренче нәрсә буларак тәкъдим иткәннәр? Sizin bu kulübünüz. Kulşap, oturma gözünü teker etip. Ne, aplodisment degene. Сәлем, бүген безнең Буын батылның икенче чыгарылышы һәм бүген бездә кунакта Рәфис Отакоз һәм Альбинуш Инстататарка. Ничек сезнең хәлләрегез? Evet, исәнмесез, исәнмез кызлар. Рәхмәт, Аллаһка шөкер. Һәм безнең менә икенче чыгарылышка килеп җиткәч, кагыйдәләр чак кына бик каты үзгәреп киттеләр һәм хәзер аны аңлатып үтү кирәктер. Хәзер безнең катнашучылар сорауларга җавапларны телефоннар ярдәмендә түгел, ә үзләренең тормыш тәҗрибәләренә, логика һәм белемнәренә таянып безләргә тиеш булалар. Сораулар былай гына җавап биреп була торган түгел, бәлки сезгә җайлы да булыр, әйтеп булмый. Һәм сораулар катлаулылык буенча берничә балл белән билгеләнәчәк. Кайсы берсе 2 балл, кайсы берсе 5 балл. Һәм дөрес җавап биргән кешегә генә түгел, ә кызыклы һәм аргументлаштырылган җавап биргән өчен дә бездән балл булачак. Кагыйдәләр аңлашылды? Аңлашылды. Безгә җиткәс кагыйдәсе дә үзгәрде Альбина. Әйе. Димәк, безнең беренче сорау башлап җибәрәбез. Әйдәгез, Аллаһка тапшырдык инде. Вазелинны уйлап тапкан вакытта иң беренче нәрсә буларак тәкъдим иткәннәр? Сезнең бу күлүгез. Ярамаган әйбер уйлыйсыз шикелле. Юк, яраганны уйлыйм. Ну, Безнең командадан җавап бирә Альбина бу сорауга бар әлегә. Командалап түгел инде сез. Бу шаярту. Ну, ярар. ну, элек салкын булган, нык каты салкын булган. Ул хәзер безнең менә ни климат үзгәреп бара ел саен. Колаклар ишемәс өчен, может, Колаклар аслаган булырга мөмкин. мен просто колаклар белән проблема шулай. Калдырна уйлыйм. Ишетми бит ул. Минемчә, киресенчә, мен аны хәрби кеше уйлап тапкандыр димен. Чөнки сугышында вазин бит кичкенә генә минем күз алдына киләм дип вазин. Чөнки аны аларга да җайлы, һәм кулларны, битләрне һәм мылтык майларга да җайлы дип, шуңа күрә хәрбиләр уйлап тапкандыр дип уйлыйм мен. Дөрес җавапка бәлки әзрәк сез якын килә алсын өчен сезгә бер подсказка бирәм. Ул көндәлек көнкүрештә куллана торган әйбер буларак уйлап табылган. Ягъни ниндидер тор юнәлешкә бәйле түгел, теләсә кем көндәлек куллана ала торган. Иреннәр ярылмас өчен. Онсын хәзер дә шулайрак кулланырга буладыр инде аны, бәлки. Бәлки, юк, бәлки булыр. Мин гел техник яктан карыйм инде аны нектер. Техник яктан аны сылау, моны сылау дигән кебек. Ул вазелин чынлапта җылыта ала микән әгәр дә аны сыласаң? Юк, әгәр дә Хәзерге вазелин юктыр. Хәзерге вазелин юк. Вазелин. Җыланса бер кемдә тон кимәс иде, бит кеше вазелинга сөртеп бирә. Мин шул тартырмага килгәндә бәлки инде булса кухняда өчен ни өчендер менә кулларга сылау туры килмәде. Шул иренгә түгел, менә именно кулларга йортта эшләгәч ирләр хатыннар кул ярлап бит кебек. Шуңа түгел микәнлеккә уйлап тагын икенче вариант. Ярар, мин дөрес җавапны әйтәм. Дөрес җавапны әйткәнче, мин кемгә бал куярга яки куймаска икән дә әйтергә тиештер бит инде. Син кызыкмы? Монда күбәйбер минем симпатиям кайсы якка китә, шул якка бал була дигән юнәлеш белән бара инде. Миңа бу юлы ошады. Рәфис Отакозның җавабы, чөнки логик яктан бик уйланылган җавап миңа калса, чынлап та бәлки алайда кулланырга буладыр аны. Хәрбиләрдә дә. Әмма дөрес җавап безнең вазелинны иң башта пятновыводитель буларак тәкъдим иткәннәр. Беген үсән белмичә калайны бит моны. Менә шулай. Һәм безнең ничә? 2 балл Рәфис Отакозга. Безнең монда язып баралар. Көнләшеп утырма, яме. Юк, көнләшү юк вообще. Дәвам итәбез. Икенче сорау, монысы гадиерәк инде, күпкә гадиерәк. Убышкан вакытта 65% кеше нәрсә эшли? Күзен йома? Һәм бик күп микроблар бер-берсенә передавать итәләр, тапшыралар. Калган 35%. Калган 35% ләззәт. Әтекләре махсус бактериялар. Махсус бактериялар, әлбәттә, бу бит феромон, һәм шундый бер-береңә теләсә кем белән бит имеше булмый. Иммунитетын яхшырталар инде бактериялар. Менә шулай. Һәм тынын әзрәк нитәләр инде ни. Тынын бетереп куялар дисең, дөрес ничек? Убышкан вакытта убышудан тыш татаган нәрсә эшлиләр дип әйтик инде, ярар.
İşte o vaqtda taныш. O vaqtda Türlü- işleşler bulam eken. Мен birde işlegen yok o vaqt. Ул бик гади, элементарий. Күзләре йомалар, ләззәт алалар, тирән сулыйлар, куллар белән манипуляциялар ясыйлар. Нишләр, тагын нишләр. Утыралар, басалар, шүгәләп өбешәләр Ха, дигән. җавабын әйтсәм, шундый гади инде менә. Әйтмәле. Альбин уйлайлы, акыллы бит. Уйлыйм бит. Өбешкән вакытта өбешән тыш тагын нәрсә Шундый эшләйләр. элементарий бер инде. Бер-берсенә тияләр, тәннәре белән тиешәләр ничектер. Тагын нәрсә. Соприкосновение. Күптән без өбешмәгән икән. Менә мин дә шуны әйтмәкче идем. Күптән өбешмәгән икән. Оныткансыз инде. Минем яшемә җитеп кара. Ярар, Әйтим. Интектирмәгез инде. башларын уң якка ияләр. Беләм, мин килешмим әле. Тукта. Мин үбешкәндә уң якка, мин башымны бөтенләй бергә уң якка дип. Туры Ну карый. инде үбешкәндә бит инде менә берсе бер якка, икенче якка борса бит инде җиңелер. Яра, син тәҗрибәле инде, без сиңа ышанабыз, син яшәп ишеккәндә үбешәсеңдер. Ышанган дип кияфәтләсә. Бу сорауга безнең бер кешегә дә бал бирелми. Бу шартта сиңа бирәбез. Әйе. Тәҗрибәмеш. Тәҗрибә өчен. Кактуска. Кактус синеке. Дәвам итәбез. Безнең 3нче сорау. Гигант кальмарның баскетболга нинди катышы бар? Флаг. Может, флагта ясалгандыр бәлки. Баскетбол флагында ул. Әйе, берәр. Бәлки бер команданың символыдыр ул. Әйе, ну, ние, у каждой команды же, русча язып киттем, һәрбер команданың үзенең бит инде ни бар, уенчыклары, кемдер командаларына не защита менә талисман кебек, вот талисмандыр бәлки. Мин беләсез нәрсә, баскетбол дидегез мәле? Әйе, баскетбол. Мин спорттан бик ерак булсам да, баскетбол тонын күз алдына китерәм, аның өсте менә кытыршып тиреште. Һәм кем ни дигән, кем ни? Гигант кальмар. Аның да менә бу ниләр шундый түгел микән? Аяклары шундый Кытыршы. кытыршы. Шуннан чыгып менә бу баскетбол тобын шундый итеп ясамадылар микән? Үзем дә аңламадым нәрсә, но акыллы итәргә тырышам. Әйе, молодец, дөрес, син сөйлә, лучше сөйлә. Туктамагыз диye. Туктамагыз. Шуңа катнашып микән дип. Тагын Менә баскетбол уйнаганда, Сез дәвам итегез. баскетбол уйнаганда бит инде кеше тупны нык нидә? Ябышы бала, ябышы ота, может быть, менә шул ул да ябыша бит инде. Кальмар да ябыша. Бүтән вариантлар. баскетбол тобы кальмар тиресеннән ясалмады микән? Юктыр инде. Юк, кальмар бит каты менә кальмар ашаган бармы син? Бар, бар. Син бәләгәдән башка нәрсә ашаган Менә кальмар шәйләгәндә каты бит резина кебек менә. Шуны элекке беренче уйлап чыганда, шуны кальмар тупны кальмар тиресеннән ясамадылар микән? Бу бигрәк котлаулы бу. Үзем дә гаҗәпләнәм сеңелем. Әйдә, очконы бирегез нигә Альбинага? Мин бу юлы бершәр бал бирәм ике кешегә дә, чөнки икегезендә варианты логик яктан дөрес, бәлки дөрес тә була алыр иде, әмма дөрес җавап гигант кальмарның күзе баскетбол тубы зурлыгында. О, не. Әле анатан күзе дә бармы әле? Димәк, безнең ике кешегә дә, ике катнашучыга да бершәр бал. Хәзер дәвам итәбез. Мин кальмарны күз алдына китердем сиңа. Баскетбол тобы хатлы күз белән карап торсана син. Киттем дә. Дәвам итәбез. Кисеп атырсыз. Золушка әкиятенең оригиналь версиясында фея кеше булмый, ә кеше сынындагы хайван була, җан иясе. Нинди җан иясе була ул? Нинди Золушка? Әйе, Золушка әкиятендәге фея, крестная. Ул әби, корт әби, инде дип хәтерлим мин. Әйе. Һәм ул кеше сынындагы җәнлек була. Нинди җәнлек була ул? Ни, фея дигән, ни бабочка, ни? Күбәләк нинди дип уйлыйм мин. Сез берәр нәрсә уйлыйсызмы бу турыда? Уйлыйм. Уйлап утырам бит. Аны телдән дә әйтеп барсагыз әйбәт булыр иде. Менә мин Золушка Көлбикә әкиятен татарча әйтим әле. Кайда укыдым бит мен яшь вакытта, кыз вакытта. Мен о жанварны күз алдына китерәм, беләсезме, дип, урман, ниндидер болан, ниндидер менә шундый пушый, болан, шундый нәрсә матур хайваннар була бит, бик тә
Менә Гарри Поттерның патронусы бар. Тукта, Золушка турында сөйлейсіз, әлі фея турында ма? Yok, жан иясы дейдіңіз бе? Жан Фея крестная нинди жан иесі болған, Золушка түгел. білем. Нинди жан иесі. Şu фея менә булан кияфәтендә булгандар деймен. Жанлы кияфәтендә. Альбинаның менә варианты битендә күбәләк дигән бу. Ә мин дә булан менә поши шундый хайваннар не гайдалыгыннан булгандар дип. Әмі біздің дұрыс жауап пси. Әкиетнің оригинал версиясында фея крестная пси рәушіндегі кіші була. Менә хыялланырга да ирек бирмәйләр шулай. Песи. Әмі менің балынан бұл шырақта да екі қатнашушыға да бересі келе, чүнки сізнікі логик жоқтан шулай аңлатылған, ә сізнікі шундай хыялы, романтик, матур жауап. Әкиетке алып кеттіңіз біз. Неше шәр бал? Бір шәр. Сиңа инде ничә булса бер түгелме инде? Бишінші сұрау, инде Уже? яртысына келіп жетті. Әйе. Барон Виревский 19 ғасыр ақырында стресстан ярдәм итә торган шундый бер текә чара уйлап таба. Дару дип әйтик инде. Һәм аны сата. Дару турында газета, журналларда язалар, һәм ул бик популяр була ул вакытта. Һәм ул дару нәрсәдән торган? Нәрсәдән ясаганнар дип әйтик инде. Үлен. Стресстан чыгарат дисең? Әйе. Стресстан чыгарат булса, я опиум, я марихуана, я не дир шундый ул вакытта, потому чөнки ул вакытта ул тыелган әйбер. Кем? Граф Берземский, барон Берземский 19 гасырда яшәгәндә. Әйе, 19 ғасыр. 19-да да дөрес. Белмәсәң, соннарда син. Ягъни тыелган мәддәләр дип әйтәсең. Тыелган түгел булмаган, опиум булгандыр. Әгәр дә алай булмаса, дару үләннәреннән булдыралар. Ул да булмаса, бик не Әгәр дә болай булса, бу бик гади сорау булыр инде. стресстан чыгару синең вариант. Йоклап утырмайды. Не? Юк, мин сине таныйдым. Ну, мин подсказка бирә алам. Әйе. Альбинага булганда подсказка бар, значит, неме? Ярар, синең балалар күбрәк бит ярар инде әзрәк. Әлеге кеше Питерда яшәгән. Бу әйбәт подсказка. Аха. Әйе. Хәзер син бөтенесен беләсең менә. Әйдә. Прогулки по мосту под дождем, может, что-нибудь такое? Бу әйберне почта ящиге, почта белән җибәрә торган булганнар, аны һава, белмим, ничек җибәреп була. Юк. Һәм ул әйберне эчкәннәр. Ул эчә торган әйбер, ул сыйыклык. Ама не? Питерские дожди, бутылочки. Ишә торган әйбер булса, Нива суыдыр әллә нигә. Яки Нива суының күбәйе. Ниһаять безнең беренче дөрес җавап 5нче сорауга килеп җиткәч. Ул беләсең. Борчылма, син кирәк түгел. Аңламыйсың барыбер. Нева суы, әйе. Нева суы? Әйе. Нива дигән юлга барганда. Нева. Невский проспект дигән әйбер. Я была близка. Менә шулай ул бик популяр була, һәм аны почта аша шулай кешеләр үзләренә алып кайтып Если торган зайди булалар. на руку дигән кебек. Вот. Һәм безнең әлеге сорау өчен 3 балл катлаулыгы буенча. Рәфис Альбина, Атаказа. Бүләк итәргә ярамы балны? Юк инде, миңа кирәкми, миңа бүләк. Ярар, сорадым гына, бүләк итәсем дә килмәгән инде. Күңеле булсын дип сорадым. Дәвам итәбез. Әйе. Тутанхамон матурлык индустриясына бер яңалык алып килә. Һәм шул рәвешле бер бизәнү әйберен модага кертә. Ягъни яңарчыда ул кулланылган була, әмма аннан соң ул бик каты популярлаша. Битне агарту. Мука белән менә шундый дип хәтеремдә. Һәм хатын-кызлар бик шундый объемный ниләр, чәчләрен үрәләр, шундый ни белән калын тостымал дип әйтсәң дә, улар белән дәлек бит инде керешләр, бандитлар булмагандыр инде. Вот шундыйрак мода һәм хәтеремдә шундый күлмәкләр инде, шундый ниле, матур-матур күлмәкләр. Монда сүз Клеопатра турында бар микән? Юк, Клеопатра түгел, Тутанхамон дип. Ну, әйдәгез бер подсказка. Бу Тутанхамон заманында популярлашмый, 20-нче гасырда ниндидер бер вакыйга була. Һәм, ярар, вакыйгасын да әйтәм. Аның гробницасын ачып карыйлар, беренче тапкыр ачалар. 1922 елда ачып карыйлар. Һәм шуннан соң бер бизәнү әйбере бик каты популярлаша. Мумия түгелме? Юк. Юк, сорадым гына, борчылма. Мин белмим, мин бизәнү ягынан бик тә ерак инде, хатын-кызлар белергә тиеш. Нәрсә сүзләр обычно? Ниләр, бәлки
недейдер менә шундай защитный шлем сыман берәр шундай ниләр, Сүртәләр корона Бу сүртә сыман. торган, бу Сүртә декоративная косметика өлкәсеннән. Бәйни, чтобы кожа Әйе. сохранялась, как бы вот сохранение молодости. Ага. Бу долговечности. именно бизәнү, декоративная косметика. Бизәнә торган әйбер. Декоративная косметика. Кирпикләр озынайту, тырнаклар озынайту, декоративная косметика, пирсинг ясау, тагы нәрсәләр декоративная косметика керә. Ярар, монда бик күп Күзләргә ни? Линза кию түгелме? Менә шул Сөрмә тарту. әйе, сөрмә. Әйе, Тутанхамонның гробницасын ачканнан соң анда аның күзләренә сөрмә сыланганы. Ачканы һәм шуннан соң бик Сөрмә тарту дидем. Әйтеп өлгердем. Мына бирегез бир аны. юк, Альбина безнең беренче әйтте, сүз белән әйтмәсә дә. Һәм безнең бу сорауга дөрес җавап өчен 3 балл икән, шулай ук. 3 балл. Дәвам итәбез. Безнең хәзер 7нче сорау. Гадәти ысуллардан тыш 12 лампочканы ни рәвешле кабызып була? 12 лампочка гадәттән тыш. Бер вакыттамы? Әйе, бер юлы. Бер ел. Лампочка. Мен җәп тормында хәзер үк алдан подсказка бирергә кирәк шикелле. Борчылма, пока туктап тор. Мен подсказка булганда мен сиңа әйтәм. Но алайса сез уйлагыз телдән. Телдән 12-не операционный стелдә 12-не бергә куып, бер нидән бер вакытта куып, бер-берсенә ялгап, менә бу тимер чыбыкны бөтенесенә ялгап чыгып, берсе генә релега ялганган булса, бер кнопкага басып, 12-сен дә кабызып була. Көзгөгә. Бу гадәти ысулга кертергә буладыр инде моны бәлки. Без үзебез дә гади кешеләр бит инде, колхоз балалары. Фантазияны кушыбрак карасак. Фантазияны кушсаң. Альбина фантазия буенча сиңа инсәң. 12. 12 лампочканы була. Флешмоб ясап кабызып була. Менә урамга чыгасында 12-дә 15-тә шолт дип бер юлы 12 лампочка. Ниде? Елкада, ниде менә Гирлянда. чыршыда. Ярар. Миннән подсказка җан иясе ярдәмендә. Опять фея, что ли? Әкияттәге түгел, чынбарлыкта булган җан иясе ярдәмендә. Җан иясе ярдәмендә. Скат түгелме? Менә сез шул тирәдә йөрисәм, скат түгел. Я мен хәтерлим, ниндидер җанвар менә ни шулай кабыза белә дип хәтерлим дә, менә нидер скат килде сразу. Скат бит ул тоже не бирә. Электричество бирә, электр тогы бирә. Демәк, ниндидер бүтән балык бар инде, мен сиңа подсказка бирә башладым. Скаттан башка кайнды балык бар. Әйдә, монардан ни күлдертмә, җавап бир. Без бит блогерлар. Искә килми менә. Тиз килми. Ярар, әйтәм инде. Килмәгәч әйтәм инде. Әйт инде син. Электрический угорь. Менә балык. Менә беләйдем бит миннан дигән. Безнең ярым икән, альбет оннан 5 балл бирергә. Я 1 балл бирергә. Әзрәк килгән өчен. Бу шакта бирмәсә әйтер. Ну, миңа шоды просто скат диде бит. Ярар, ошоң булса 5 сум бир җитә аңа. 1 балл. 2 урынына 1 балл. Ярар. 1 балл бирәбез. Хәзер безнең 8нче сорау, инде ахырга килеп җитәбез икән әкренләп. Дөньядагы иң борынгы кием, ничек әйтик, русча әйткәндә, набедренный повязка булган. Иң беренче кием борынгы кешеләр кигән. Икенче кием нәрсә булган? Икенче кием аяк киеме булган. Шул тирәдән. Юк. Интерде булып. Бу набедренный повязка бик юка инде, половой органнарны капларлык кына. Икенче набедренный тирәдән булган. Икенчесе. Нәрсәдән? Тире, кожа, мех. Хәҗән. Юк, башка әйбер. Нәрсәдән ясалганы мөһим түгел. Башка әйбер булса, күкрәгән хатын-кыз нәрсәләр үзен-үзе яла башлагач, менә бу нәрсә. Күкрәгән каплыктан күкрәкчек. Ну, миндә шулай җавап бирер идем, мөгаен. Әмма Әгәр бу дөрес булмаса, икенче, ярар, астын каплады, таңга кайсы җирен каплар идең син? Менә беренче борынгы кеше булсаң. Башны. Башың. Эшләмән башыңа. Кояш нык балкыса. Баш ул вакытта ишеде микән? Салкын булды микән ул вакытта беренче кеше булганда? Погода ничек булды икән? Гидрометцентр. Кем кайда яшәгән, кемдер Татарстанда яшәгән, кемдер Америкада яшәгән. Шулайдыр да. Разный вид. Нәрсә булды? Яни кулларга Может быть, ниләрнең, җанварларның ниләре, тиреләре. Накидка киргән, плащ киргән. Ни, кыш көне киргән, может, шундый. беренче кешеләр
Африка якларында барлыкка килгән инде. Әгәр дә бу инде дә подсказка булса. Әйдәгез шул набедренный повязкадан бик ерак китмик. Тогда тегени менә шылтыр-былтыр кияләр бит алар. Украшение, Шундай украшение. Бизәнөй бер. Бизәнөй бер. Сүйеклер, ташлар. Ай сөяктән может быть Яра, бер капладылар. Икенче Яра. булды тута ашмалек. Не, обең сөйләгәндә. Икенчесе менә монда ни дәвса кием, не анда пычактыр, не корал тога торган кием булмады микән инде шундый. Söyleyeyim diye. Bütün okna jeyeni pişakını kullanıp biliyorsun. Na bedre ne buldu değil mi? Bir şey diye batı gindan. Hem onun yanında tane dediler. Irak gitmeyi bildiğin beytüzün. Şuna Irak gitmiş ekkene mene. Ya tüz üstüne ya bileneğine giyip götürgen. Krallar tıgatırgan kiyim olmadı mı iken? Ягъни беренчесендә ул башта коплый сәйберен коплап бетерә дә, аннары инде практик ягын уйлый башлый коралларны. Şolay tügül mü iken de bilin? Tügül değil. Ну, бу миңа ошый бу җавап. Шуңа күрә Yazıp koymuşsan böyle gittin biraz ciddi faydalanırsın. бу җавап өчен мин 1 балл бирәм, әмма безнең дөрес җавап итәк. Нишой? Итәк. Беренчесе гаурәтләрне каплар өчен генә булса, икенчесе инде итәк. Kaya köküren koplamadım iken o. Ансы турында соңра уйлый башлаганнар инде. Димәк, безнең килеп җиттек 9нчы сорауга. Монысы котлаулы булыр инде просто. Ну ярар, фантазиягызны эшкә җигерсез. Англиядә шундый йола бар икән. Туй көнендә кәләштә зәңгәр су иске, яңа һәм әҗәткә алынган әйбер булырга тиеш. Кристиан Лабутен бу йоланы үзенең эшчәнлегендә ничек итеп куллана? Шешкә берәр заколка шундай ниде. Зәңгәр төстә. Tüpten ne zenger Зәңгәр иске, яңа һәм әҗәткә алынган. zenger eski yana ejetke alangan. Ну ярар, моның бөтенесен дә кулланып бетерә алмаган инде Кристиан Лабутен, бөтенесен бер әйбергә үк сыйдырып бетерә алмаган. Кристиан Лабутен нәрсә белән шөгыльләнгән беләбез инде. Ayak kiyimlerden. Ага. Labuten. Hem Labuten onu işi yasagan. Şol ayak kiyiminin astı bitinde kızılga boyagan da şundan remont yasar için lak bilen akçe ne boyagan da mene sen Labuten kelip çıkkan herhalde böyle ne oyundan oymak. Şoluk şokta şunda kullangan da mene bu bitini iskey bir tufli. İske bolgan, remontlangan яңа lak, iskesi tufliye, ejetke alını belki kimden de olsa Әнисеннән kalgan, galiba çok olgan şunu değil. Сез прям бөтен нәрсәне по полочкам. Ә зәңгәр су? Zenger su, ne zenger su. Зәңгәр су ул вообще менә ул якларда һәрбер кәләштә зәңгәр су төсендә булырга тиеш берәр предмет. Аларның менә ниләр? Ә менә бу Лабутен үзе ничек кулланды икән зәңгәр су? Labuten degenden mene aның bit menemde şakmaklı ne bizekler böyle köbrek yası tügülmeli Labuten. Labuten юк, Labuten. Louis Vuitton bilen butim. Ае. Labuteniz? Да знатоклар Мен җыелган. şunday bilen de bilemeyim. Min. Лабутенның Каблук тигән. Kabulukta hem aның ул туфлинең içi zenger su tüstü tügülme. Асты может быть. Asты kızıl Асты aның. кызыл әйме? менә шул тирәдәрәк кенә Asты йөрегез әле. kızıl, ya Асты astında gana кызыл. Astında. Kızıl astında. Может ішке İçine тигән. kirger ama astında gana jirede. Может Ne? нее? Kızıl üstünde ne embleması yazgan neleri nerseleri Зәңгәр. Zenger tüsüven soğuldu mike razmer artikul hem kimyasalan şu zenger tüsüven soğulgan mikenle. Yaki bulmasa mene aslında yan tigetirgan jipleri zenger soğuldu miken. Hem anlarsın mene bu kiyetirgan tiri bilen hem de padoşvanın üz arasında tanın prokladka degen mene mısında zenger tüsüle bulur kaldırala. Мин авыр итеп сулыйм, димәк, димәк минем дөрес җавапны әйтәсе килә. Tüzemsiz sin. Түземсез мин. Сез Siz cevabını ettirip sizden buğaymayın. Seni ihtibar etmedim buğay. юк кебек тагын бер кабатлап Нәрсәне? Кайсын? Botaniyerkalar zenger tüs bulurga tiyiş, ne şeşek bulurga tiyiş diyen tizek Беренче isine вариант әйттем. прокручивай сторисine Siz sat. ayak giyimi türünde sili başlamıştınız. Siz bir varyant takdim ettiniz. Eşi zenger dedik. Ае. Ondan sonra sektiniz. Anlarsın ne sattık ya? Девичий память, дура. Юк, мин әйттем. Yapmış gençliğe kadar ettiniz siz hani. Так, нет, я не знаю. Так, Tizrek. тихо, шүбетче. Ней. Бей. Я не знаю, мин нәрсә әйттем соң? Әйтегез әле нәрсә әйттем мин? Siz
Эсиңге түшпөсө бул менде жок экен. демек ялгыш кына килип кирген улуу Юк, инде. башыгызга Ялгыш түгел, дөрес җавап Дөрес әйткәнмен әйтелде. мин. ярар бер кишиге дә бал юк бу сорауга. Ярар. Дөрес җавап ул лабутен бит инде подошвасын кызылга буяу белән популяр була. Һәм менә шушы йолага туры китерер өчен зәңгәр су төскә буй подошваны. Бетте? Мин подошва. Мына куян топтыгыз сез. Сен мені перебил кызыл дип. Кем? Yok kızılga boyagan ulansı deriz la ойлап шап. Koyan taptın bu ne koymadı kim söyledi bana? Интернетта. İnternette между прочим әйтергә кирәк. Һәр бер сүз дөрес дигән сүз түгел, аны фактларга тикшереп карадыгызмы сез? Биринчи чыганактан текшердим. 4 чыганактан. Белмим. Беренче мәртәбә ишеттем. Бирдеги булган. Анларсың мин зәңгәр төскә бояган лабутенне бер кошында күргәнем юк. Бу бит инде әле хәзерге көндә булган әйбер түгел. Беләм, аңлыйм. Менә икән. Менә бу мәгълүматны беренче мәртәбә Сезгә бу сорау ошамады инде. Шалда дигәйбәт шул, чөнки бу мине уйланырга мәҗбүр итте. Алдага булган сорауларыгыз миңа так, теге мунчада ябышкан яфрак кебек кенә иде. Әмма монысы мине уйланырга мәҗбүр итте, чөнки мин бу информацияны әлбәттә тикшереп караячакмын. Лабутен турында мин белмәгән әйбер калган икән. Һәм бу видео чыккач астына комментарий язырсыз. Язам эшем беткән дип хәсән комментарий. Сез бит инде шуның белән Ну шөгыльләнәсез. шулай булгач дигән сорау турасы инде әлбәттә язачакмын. Хейтер бит мин. Калганнар өчен. Профессиональ хейтер. Монса особенно да. Димәк, безнең соңгы сорау калды, әмма безнең соңгы сорауның бер шундый хикмәте бар. Аңарчы без белергә тиеш әле башта кемнең ничә бал җыйганын. Димәк, безнең җиңүче Рәфис Атаказ. Сез җиңүче, әмма сезгә бүләк тә бар әле безнең. Ул бүләкне алырга теләсәгез, сез безнең соңгы сорауга да җавап бирергә тиешсез. Я дөрес итеп, я кызыклы итеп, миңа ошарлык итеп. Мин генә җавап бирергә тиешме? Альбина Ул гына Сез генә, бүләк алыр өчен бу. Шулаймы? Супер. Идегез. Главный паспортына тартып алмасыннар калган. Гюгоның «Человек, который смеется» әсәрендә компрочикос исемле термин бар. Һәм ул гаиләләрдә булган артык балалардан котылырга ярдәм итү белән шөгыльләнүче кешеләр. Һәм бу ярдәм нәрсәдән гыйбарәт? Алар ничек ярдәм иткәннәр? Гаиләдә булган артык баладан котылыр өчен. Һәм бу әсәрдә генә булган әйбер түгел, бу чынбарлыкта да булган. Бу туган балалар турында сүз бар инде бит. Гаиләдәге артык баладан котылу өчен. Гюго, ну, бик кызыклы. Кеше инде бу Гюгодан укыган бар. Гаиләдә булган балалардан котылу юлы һәм тормышта. Шул кешеләргә илтеп биргәннәр. Һәм алар нәрсә эшләгәннәр Ул ул балалар? кешеләр әгәр дә инде мин аңлавымча, бу кешеләр яки ул балаларны асрауга кемгәдер бүгенге менеджерлар кебек кемгәдер теге арадашчылык булып куядыр, табырга ярдәм итәргә булганнар, яки ремесленникларга бирергә булдыра алганнар кемдер сөйләшеп һәм әтиәниләр моның өчен күпмедер даже акча алырга да мөмкин булганнар. Яки балаларны тагын ниндидер хәзер без аны инде группировка дип атар идек. Ул вакытта инде тәрбия бирә торган, Элек Спартанец. Юк, бу сез позитив әйберләр ягына киттегез, ә монда киресенчә. Кара сез тапшырда шундый әйбер дә бармы? Кит моны язып туктатырга кирәк сезне, позитив түгел әйберләр сөйләр. Исемдә калды. Алар булсын эшләгәннәр. Я атканнар, я үтергәннәр, я органнарга сдавать иткәннәр, я тиресеннән китап тышлаганнар, я ул вакытта Милиция ярамыйдыр. нәрсәле халык бик тә жестокий булган, менә дисәгез. Пожалуйста, үтереп дуңгызларга шапканнардыр. Жестокий әйбер дидегез бит. Позитив ягынан түгел, негатив ягынан карасам, тагын нәрсә, кыллыкка сотканнар булгандыр. Һәм әйтәм бит, әгәр дә шундый яктан карасак, Гюгога, тем более тан Гюгоны тыңласам. Ярар, подсказканы да бирәм. Әлеге кешеләр урамда тамашалар күрсәтеп йөри торган балалар. Алай булса, әгәр тамаша күрсәтсә, шул ходячий цирк, яки аннарсың булган ул вакытта цирк уродов дигән әйбер булган. Бәлки аларны җәберләп, тәннәрен пычратып, менә махсус рәвештә аларны гарипләтеп, цирк Попрошайкалар булган. Шанчы була, гарипләр. Ну цирк уродов дип аталган ишетте. Бәлки шулайдыр диме, әгәр дә инде менә шундый җавап. Бу дөрес җавап. Сез нәкъ ноктасына төштегез һәм сезгә бүләк нәрсә дип уйлыйсыз?
Миңа бит вообще уйларга ярамый. Нәрсә бу Сез бүген бик күп уйладыгыз инде. Әзрәк кенә уйлап алсагыз тагын куркыныч түгел. Нәрсә бирсәгез дә миңа бик рәхәт булачак сездән билеп алу. Нинди булса да, әлбәттә, менә шу кактус дип өметләнеп, тапшыру башына бик карап торам, шуны бүләк итсә ярар иде. Һәм әйе, безнең бүләк кактус ул монда тиктемала гына тормады. Беләм, мин шулай дип Үз беләм. кулыннан бирим инде мин аны сезгә. Котлыйбыз. Кулчап, утырма күзеңне тәгәрәтеп. Аплодисмент дигән. Безнең бүгенге чыгарылышта Рәфис Атакос 9 балл белән җиңүче булды. Һәм икенче урында Альбина Инстататарка 6 балл белән яңадан бер-беребезне алкышлыйк. Һәм шуны сөйтәм, кактус иясе дә булды әлбәттә. Әйе. Ул безнең тапшыру турында һәм аеруча минем турында сезгә искә төшерер дип өметләнәм. Үзең кебек эшләнеш киләсең әле. Рәхмәт, сиңа ошадымы тапшыру? Әйе, рәхмәт. Рәхмәт чакыруыбызга. Бу әйберләр исегездә калса, тагын да яхшырак булачак. Булмассың әле әллә. Артык катлаулы. Рәхмәт килгәнегез өчен. Рәхмәт. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Сау булыгыз.